тапшыруны дәвам итәбез. Алдагы сәламебез güzel кыз Коновалова Гүзәл Маратовнага юллана. Бүген ул матур тулган көнен каршылый. Аңа 23 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны әнисе Әлфия, әтисе Марат, инесе Ренат, киленебез Алсу, кечкенә сеңлесе Алиюшка ихластан котлыйлар. Күз карабыз, сөекле кызыбыз, татлы җимешебез, кызыбыз. Син бу дөньяга тугач без үзебезне иң бәхетле кешеләрдән хис иттек. Әйе, кечкенәдән үк син бик матур, бик акыллы кыз булып үстең. Янәшәмдә бар эшкә дә өйрәнеп, бар балалар сыманда күп белергә тырыштың. Авыр чакларыбызда бер күз карашың белән дәвалый ала идең сыман. Гүзәлебезнең исеме дә җисеменә туры килә. Ул бик матур, тышкы кыяфәте генә түгел, эчке дөньясы да таң калдыра. Гүзәлебез кешеләр хакында гел уйлап яши. Ул барысына да ярдәм итәргә ашыга. Мәктәпне тәмамлап, Самара шәһәренең Тимер юллар коллеятендә белем алды. Кай арада вакыт узгандыр, яраткан кешесен табып инде гаилә тудырырга да өлгерде. Шөкер Аллага, тиздән бу якты дөньяга сөекле оныгыбызны тууында көтәбез. Раббым, исән сау гына кызыбызга да табарга, оныгыбызга да туарга язсын. Киявебез дә бик акыллы егет. Бер-берсен яратышып, бик матур яшәп киләләр. Икесе дә эшлиләр, үзләре көн күрәләр. Балакайыбыз, гүзәлебез, бүген синең туган көнеңдә, ихластан, саулыкта, исәнлектә, шатлык мәхәббәттә төренеп, гел яшәргә язсын иде дип телибез. Бар хыялларыңны тормышка ашырырга, көчең, дәртең булсын, һәм Аллаһ Тәгалә үзе сезне ярдәменнән ташламасын. Ә без гел сезнең янәшәгездә булырбыз. Кызыбызга 23, бүген котларга булдык. Иртә-иртүк күңелебез матур хисләргә тулдык. Ни теләргә балабызга? Әлбәттә, сәламәтлек, тәнегезгә, җаныгызга бу дөньядан рәхәтлек. Яраткан ирең белән син бәхетле булып яшә. Уңыш дигән кирәк әйбер атлап барсын янәшә. Балам диеп яши ата-ана, балам диеп ибә йөрәге. Балам диеп өзелә үзәкләре, балам диеп үтә гомере. Җанны ярып чыга бит ул бала, синең җаның аның җанында. Ибер Аллам, сакла балаларны, бул син һәрчак алар янында. Авырлыклар салсаң, шамалап сал, күтәрерлек булсын иңнәре. Бәхет, шатлыкларын күбрәк бир, күтәрә алдан кадәр үзләре. Киртәләрен салсаң, биек итмә, бер күрүдә яшьләр шикмәсен. Ибер Аллам, үтенеп сорыйм синнән, балам юлын тайгак итмәше. Хәерле гомерләр бир барчабызга, озын булсын бала гомере. Сау сәламәт булып яшәсеннәр, тыйып җирдә яшәү кадерен. Кадерле Гүзәл Маратовна, тулган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль күчтәнәшне рәхәтләнеп тыңлагыз. Керсез елма юлларың жанға дава, ягымлы һәр сүзің жанға балдай тама. Син шатлыгым, куанышым, бердән берем. Синең өчен яшим балам бу дөньяда. Сәламәт бул балам, гомерле бул балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул. Бәхетле бул балам. Назлы гөлем, бәхет кошым, таянышым. Ходаемнан озын гомер сиңа сорыйм. Гаилә бәхете балам, сиңа телим. Барлы үтсен иде синең тормыш юлың. Сәламәт бул балам, гомерле бул.
бәхетле бул, балам. Болғанға мен көшілемін бұ дүнияда, ауырлыққа еш берішмей алға барам. Яқты йолдыз менің үшін жылы құяш, бәхетімнің ең зорысы сен бет, балам. Сәлемет бол, балам, ғұмірлі бол, балам, ақыллы бол, тәуфиқлы бол, бәхетлі бол. Балам, ғұмірлі бол, балам, ақыллы бол, тәуфиқлы бол, бәхетлі бол, балам. Сәлемет бол, балам, ғұмірлі бол, балам, ақыллы бол, тәуфиқлы бол, бәхетлі бол, балам. Ақыллы бол, тәуфиқлы бол, бәхетлі бол, балам.